Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова. Бүген 2 февральдә синоптиклар фаразы буенча бераз кар. Урыны белән буран булуы ихтимал. Көндез 5 градус салкын, юлларда бозлавык саклана. Күптән түгел Татарстан Республикасы рәисе муниципаль район вәкилләренә махсус коммуналь техника ачкычлары тапшырды. Әлеге исемлектә Октаныш районында бар. Районга кар чистарту өчен МТЗ-82 тракторы һәм экскаватор кайтты. Район үзәге тротуарларын яңа МТЗ-82 тракторы чистарта хәзер. Коммун сервис оешмасына кайткан өр-яңа трактордан инде файдалана да башлаганнар. Бүгенге көндә ул тротуарларны киңәйтү белән мәшгуль. Тротуарларыбыз тарайып беткән, шуларны киңәйтергә бик җайлы техника. Артында щеткасы да бар, эшләп килә инде. Шушы техникаларны биргән республика җитәкчелегебезгә, рәисебезгә бик зур итеп рәхмәт. Яңа тракторны иярләүгә оешма хезмәткәре Фуат Дәүләтов алынган. Бүгенге көндә ул техниканың бөтен үзенчәлекләрен өйрәнә. Заманча трактор эшләү өчен бик тә кулай ди. Нигә кырыга шаштырма нитеп бармай, кирип кысаладырган нитеп. Халык сөйнә инде бу хәтле чистартасың. Коммун сервис Октаныш оешмасының бүгенге көндә Татлизинг программасы ярдәме белән 7 берәмлек техникасы бар. Мондый заманча тракторларга ихтыяҗ зур диялар. МТЗ тракторын юлларны тәртипләп торуга файдалансалар, заманча экскаватор авылларда су линияларын төзекләндерүдә зур ярдәм булачак дип ышаналар. Ихтыяҗ бу техникаларга көчле инде, бу техникалар кирәге. Безгә тагын бер КАМАЗ белән берәр манипулятор техника булса, мешәйтмәс иде. Менә кар түгүдә безнең бер генә техника бит инде җитә алмыйбыз кар түгүдә. Ләйлә Зайнуллина, Регина Саляхова, Марат Сарахов, Татарстан яңалыклары өчен Октаныш районыннан. Татарстанда җәмәгать урыннары арасында иң матур бизәлештә ярашу буенча Нурлы Рамазан бәйгесен үткәрү турында матбугат очрашуы узды. Күркәм гадәткә әверелеп барган конкурс быел ничек уздырыла? Оештыручылар белән хәбәрчебез Мөршидә Җиһан аралашты. Бик тиз үтеп китә торган тулыр-тулмас кыска февраль аена да кирдек. Димәк, тиздән Рамазан ае килеп җитә. Изге ай башланганчы ук төрле проект, акцияләр башлап җибәрә Татарстан мөселманнары Диния нәзарәте. Мондый чараларның булуы бик тә күркәм. Яни халкыбызга, күршеләребезгә, балаларыбызга, ныкларыбызга матур иттереп, динебез исламның күркәмлеген, шу динебез исламның баганаларыннан берсе булган Рамазан шәрифнең, анда уразаның мөһимлеген, әһәмиятен аңлата торган зур булган чаралардан. Татар халкының кунак килә башласа бик каты әзерләнә торган гадәте бар. Нигә әле Рамазан аенда кунакны көткән кебек әзерләнеп каршы алмаска? Без бүген Рамазан аенда менә 2нче ел уздырылачак Нурлы Рамазан бәйгесе хакында сөйләшергә җыелдык. Нинди бәйге ул да булса җәмәгать урыннарында, халык күпләп йөри торган урыннарда биналарны бизәү буенча бәйге. Быел да җиңүчегә төп бүләк хаҗга юллама. Бизәү конкурсында теләгендә булган һәркем шәхси яисә оешма исеменнән катнаша ала. Узган ел, мәсәлән, уку яисә эш биналары, җәмәгать туклануы урыннарыннан тыш Каюм Насыйри урамында бизәлгән иде. Төп таләп Рамазан ае мохитен тудыру. 1 марттан без гаризаларны кабул итә башлыйбыз. 9 апрельдә конкурска йомгак ясала. Катнашу шартлары белән Татарстан мөселманнары Диния нәзарәтенең рәсми сайтында танышырга мөмкин. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Лисичанскида Татарстан белгечләре ярдәмендә тагын 5 йортка су килде. Бүгенгә су каналы станцияләренең берсендә төзекләндерү эшләре бара. Тулырак алдагы язмада. Лисичанский шәһәрендә су белән тәэмин итүне торгызу буенча барлык эшләр менә бу кечкенә генә бинада башлана. Элек бу зур насос станциясе булып саналган. Чигенү вакытында Украина хәрби хезмәткәрләре җирле водоканалның барлык су җыю корылмаларын шартлатып, халыкны судан мәхрүм иткән. Бүген шул коммуникацияларны торгызалар. Бу эштә Татарстан Республикасы ярдәм итә. Сейчас проводим еще дополнительную замену запорных. Хәзер өстәмә рәвештә арматураларны куеп, су үткәргечне алмаштырырга.
шәһәрнең төрле участокларына су бирүне җәйгә салырга кирәк. Су бирү вакытында бернинди аварияле хәлләр һәм проблемалар килеп чыгарга тиеш түгел. Узган атна эчендә Татарстан бригадасы вәкилләре 3 урындагы турбаларны ялгаган. Шәһәрне су белән тәэмин итүне контрольдә тоту өчен төп су юлын ремонтлыйлар. Задвижки вот здесь будут тоже ввариваться. Хәзер бездә су бирү системасы эшли. Шулай да әлегә су бирүне туктатып торабыз. Бу өстәмә ремонт тикшерү эшләре өчен кирәк. Киләчәктә су өздексез бирелергә тиеш. Хәзерге көнгә кадәр сусыз калган кешеләргә суны көн саен автоцистерналардан китерәләр. Людмила Панчишко менә инде 2 елга якын суны шуннан ала. Ә инде сәламәтлеге комачауламаганда иң якын кыйга бара. Водичку нам возят, дай бог им здоровьечка. Суны безгә алып киләләр. Без бит инде пенсионер, безгә авыр булса да, суны кыйга барып та алабыз. Лисичанскиның кайбер районнарындагы күп катлы йортларына һәм шәхси секторга суны 2022 елның көзендә үк биргәннәр. Мы благодарны России. Без илебезгә рәхмәтле. Безнең өйдә ниһаять су, газ бар. Вакыт-вакыт ниндидер ватылулар була. Киләчәктә минемчә барысы да яхшы булачак. Ремонт эшләрен белгечләр якын арада тәмамларга ниятли. Чулпан Амери, Надежда Остапущенко, Никита Журавлев Татарстан яңалыклары өчен Луганск Халык Республикасының Лисичанский шәһәреннән. Дәвам итәбез. Ватаныбыз язмышына битараф булмаган, кыюлык, батырлык күрсәтергә, ватаныбызны якларга әзер булучыларны батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәгендә көтәләр. Ул бер тәрәзә принципы буенча эшли. Исегезгә төшерәбез. Контракт сөгәндә бер тапкыр түләнә торган акча күләме 195 мең сум. Махсус операция зонасында булганда ай сайын 210 мең сумнан башлап түләү каралган. Каләмдәшебез, журналист Татарстанның Чуаш милли мәдәни автономиясе җитәкчесе урынбасары Константин Малышевның «Бәхетле балачак елы» Ачалыхым дип аталган беренче китабы нәшр ителде. Тулырак алдагы язмада. Күрше Чувашстан Республикасында узып киткән ел бәхетле балачак елы дип игълан ителгән иде. 1 февральдә Чувашстан Республикасы башлыгы Олег Николаев узган елга йомгак ясап парламентка юллама белән чыкты. Татарстанда яшәүче чуашлар тарихи ватаннары белән һәр даим кызыксынып, әнә шулай онлайн кушылып башлык юлламасын тыңлый. Юллама белән танышудан тыш Константин Малышевның Чувашстан китап нәшриятендә басылып чыккан «Ачалыхым», ягъни «Балачагым» дип аталган китабы тәкъдир ителде. Ул 29 хатирәне берләштерә. Үзем турында язырга ничектер инде авыр да, җиңел дә иске нәрсә калган шуны язган инде мин анда. Пандемия вакытында иләрдә битләделәр бит кешеләрне. Мин дә иде эшсез утырмыйм дидем үземгә. Китап тәкъдир итү кичәсендә авторны иң әүвәл балалар котлады. Bir siri Ачалыхым кенеге тухная па саламлар. Хәтер имгагын сүтә башласа, һәркем язучы китап итеп язарга теләк кенә кирәк. Да читаешь рассказы. Әлеге китап беренче генә булса да кызыклы һәм мавыктыргыч дип саныйм. Аны укучылар үз балачагын искә алыр, чагыштырыр. Һәркемнең үз язмышы, ә язмыш балачактан башлана. Константин Малышевның да беренче китабы Буа районының халык телендә Төһриял дип йөртелгән авылларның берсе Быйырганда узган балачагына багышлана. Китапның татар һәм рус телләренә тәрҗемәсе дә әзерләнә. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Республикада үзенчәлекле Санифест чаналар фестивалендә катнашучылардан гаризалар кабул итә башладылар. Чара 10 февральдә уза. Гаризаларны мэрия сайтына җибәрергә кирәк. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бу атнага саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз. Тормыш сәхнә. Бер туктаусыз гел әйләнә. Ә без аның бер җисеме генә. Тик шулай да тормыш сәхнәсендә озын-озак бөтерелеп әйләнәсе килә. Күңел нидер көтә, өмет итә, хыял күкләренә алып китә. Мең мәртәбә сине сыный, күзәтә ул, меңдә бер кат синнән нидер өмет итә. Ашыгасың, каударланып абынасың, кабаттырып йөгерәсең алга таба.
Бу бит фаны дөнья, олы тормыш. Тормыштан аерылып яшәп кара. Менә шулай тормыш сәхнәсендә кайный, туктап, үткәннәргә карый кеше. Үтелгән юл кул сузымы ара. Гомер кыска, үкенерлек түгел микән кылган эше. Кеше шулай капыл гына уйга чумып, күзен төбәп мусафирдан җавап көтә. Көнне төнгә ялгап, гомеренең үтеләсе юл йомгагын сүтә. Тормыш, сәхнә. Син артист. Я булмаса гади тамашачы. Гомер буе шушы яссылыкта яшәү белән көрәшә кеше. Дөреслекне бары мәңгелеккә күченгәндә генә беләсең. Ни кызганыч, шушы хакыйкатьне үзең белән алып китәсең. Бер туктаусыз гел әйләнә сәхнә.